Milli көрәш дөньясында үз гомерләрен тулысынча әлеге спорт түренә багышлаган шәхесләребез байтак. Һәм бүгенге батырлар тапшыруының кунагы да Татарстанның атказанган спорт стасы, тренер һәм бүгенге көндә хөкемдар Минрахман Вакказов. Хәерле кич, Минрахман әфәнде. Хәерле кич, Алмаз. Менә сезнең мисалда аңлап була. Менә сез инде үзегез дә көрәшкәнсез, шактый гына дәрәҗәләргә ирешкән. Һәм кайбер көрәшчеләр, мәсәлән, инде карьераларын бетергәч, әлеге спорт түрен оныта, башка юнәлешләргә китә. Сіз бүгінгі күнде де һәр ярышта күрергә буласызны, хөкемдар ролендәме, тамашачы ролендәме, бәлки сезнең шәкертләрегез дә көрәшәдер, анда район өчен җан атасыз. Менә ничегрәк барды сезнең әлеге юнәлеш дип әйтик. Башта көрәшә башладыгыз, аннары тренерлык эшчәнлегенә күчтегез, хәзер хөкемдар эшчәнлегенә. Менә шушы этаплар турында сөйләсәгез иде. Мин баштарак әйтеп китәсе килә шул. Башта иңгелек сабый вакытта көрәшеп, Сабантыйда көрәшү булды инде. Әти абыйлар көрәшкәч, Сабантыйда бит инде истерәп чыгаралар. Әйдә, әтиң, әни, абыем көрәшкән, син дә көрәшергә тиеш дип, шуннан башланып китте. Һәм көрәштем. Көрәшкәннән соң, аннан соң мәктәпне бетергәч, армиялардан кайткач, көрәшеп йөргәндә тренер булу эшләргә миңа сорадылар да, эшләмисеңме дип, шулай итеп мин тренерлыкка да кирәк киттем. Шул вакытта инде рәттән көрәштем дә, тренер да булып эшләдем. И шуннан соң мин 90-нчы елдан, җырлар арасында инде 90-нчы елдан 2004 елга 55 килограммда көрәштем. Шуннан соң туктаганнан соң, аннан соң үземнең тормышны көрәш дөньясы белән судьялыкта сынап карарга булдым, хөкемдарлыкта. Хәтта халыкара дәрәҗәгә дә күтәрелдегез. Шул универсиадалар елларында монда бит көрәшне яңа дәрәҗәгә күтәрү белән бер рәттән сез дә әлеге процесста катнаштыгыз дип әйтергә мөмкин. Һәрбер процессның үз вакыты булды, үз геройлары бар дигән шикелле. Шул вакытта инде мин көрәштән китүгә 1-2 елдан соң судьялыкка кирип карадым. Судьялыкка кирип карагач, кеше арасына әзрәк керә башлагач, мине 13 елда универсиадада хөкемдарлык итәргә дә чакырдылар. Анда эшләргә туры килде. Чит илдән килгән көрәшчеләрне, судьяларны без анда көрәш правилалары белән таныштырдык. Аларны берәр сагать, 2 сагать көн саен өйрәттек. И шуннан соң инде судья булып киттем инде шул. Менә бу көрәшә башлаган елларга әйләнеп кайтыйк әле. Гадәттә безнең тапшыруда менә көрәшчеләрне, мәсәлән, леге көрәшне карасаң, зур улпат гәүдәле көрәшчеләр утыра. Монда менә инде хәзерге көндә дә 55-60 килолы Минрахман Вакказов утыра. Көрәшкән елларда да бит инде гомер буе сез менә шушы иң кичкенә дип әйтик, түбән үлчәү категориясендә көрәшергә туры килде сезгә. Шул вакытта нәкъ менә иң көчле һәм җитез көрәшчеләр нәкъ менә әлеге категориядә җыела дип әйтәләр. Шуннан да шулаймы бу? Шуннан да шулай, чөнки ул кичкенә вестагы көрәшчеләрне халыкта, тамашачы да яратып карый. Аларда хәрәкәтлек, динамик көрәш бара. Алар бит бер урында тормыйлар. Шуңа күрә 55 килограммда әйткәнемчә инде шул 14 ел көрәшергә туры килде. И кичкенә вес хәзер әзрәк битеп ул исне бетерделәр. Аннары уңышларга килгәндә, сез 2 тапкыр Муса Җәлил исемдәге турнирда җиңү яулагансыз. Тагын инде җиңүләр булды. Гомумән конкуренция зур идеме? Менә искә төшерик әле, кемнәр белән көрәшергә туры килде? Гадәттә бит һәр көрәшченең менә һәр вакыт бил алышкан берничә анда 1-2 җитди көндәше исендә кала. Менә сезнең кемнәр иде алар? Минем башта көрәшкә 55 килода лидерларга чыкканда Рискат Шарифуллин бар, балык үсәсеннән Казанда тора, и Марсель Дияров. Алар минем тренерлар дип әйтергә була, чөнки мин көрәш сайын әзерләнеп киләм, көрәшкә әзерләнеп киләм. Җегет әле син слабырак дип мине атып кайтарып җибәрәләр алар. Мин аларның үзләренә дә хәзер әйтәм, сез минем беренче тренерларым, зур көрәшкә чыкканда тренерларым сез дип көлеп шаярабыз инде. Табылышынлыкта кемнәр иде тренерлар сезнең? Менә шул көрәш юлында искә төшерик, без әле әйтмәдек, Кукмара районыннан инде гадәттә нәкъ менә яшь үсмерләр, яшьләр, балалар арасында соңгы берничә дистә ел дип әйтергә булады. Нәкъ менә Кукмара ул инде безнең чын мәгънәсендә яшь көрәшчеләргә һәм яшь талантларга бай район. Менә аның да сыры нидә икән? Һәм сезнең менә бу көрәш адымнары ничегрәк башланды? Кемдер алып килдеме көрәшкә? Династиядан киләме ул? Көрәш алдыннан безнең минем генда да бар, династияда да бар. Чөнки әти дә көрәште, абый да көрәште. Минем 2нче класста үзебездә клубта мәдәният йортында ярыш үткәрделәр. Анда минем Дайратный абыем, Газиз абыем эшлидер. Ул вакытта мин аңар тренировка йөрдем һәм үзебезнең авылда махсус көрәш ярышы үткәрделәр. Анда беренче урынны алдым мин. Бигыста көрәшеп, аннан соң мин
Зөсәрдік мәктәбенә оқырға төшәргә туры килде. Башлангыч мәктәбе беткәч, анда инде мин Валиуллин Факил абыйда йөрдем. Ул сәдәктә көрәш кружок алып барабыз. Ул вакытта мин 5нче класста районга барып, беренче урын алдым. Мәсәлән, нидә? Мара районының нәкъ менә шул көрәшчеләргә бой район булуына. Бездә инде мәрхүм Фирдәүс абый Тохатуллин Борисов улы, ул әйтәләр, безнең бу Зөсәрдек ягындагы көрәшчеләр бер су ичеп шанагы бүсәләр, шуның ни тәрбиясе, шуның кеше бар дип әйтәләр инде. Синең шул ук Татарстан беренчелеге, Россия беренчелекләре һәм шул ук без инде әйткән Муса Җәлил исемендәге турнирда җиңүләрең бар икән. Бу миңа калса инде көрәштә чынында шактый уңышларга ирешү дигән сүз һәм безнең бу елда гадәттәгечә Муса Җәлил исемендәге турнир шактый уңышлы гына һәм шактый инде тамашачыларга да кызыклы гына узды. Сезнең белән бергәләп һәм тамашачылар белән бергәләп әлеге ярыштан, бәйгедән видео язмаларын карап алабыз. 115 кило әйе яңа вес 100 һәм 130 иде. Ә башка веслар 60-65 тиге 5 бар бит. Ә монда 115 булуы күптән кирәк иде. Как раз минем вес 112 кило миңа әйбәт булды. 85 килограммда. Көндәшләр барысы да көчле, чөнки турнир бик дәрәҗәле, барысы да әзерләнгән. Шулай да кем иң көчлесе? Менә хәзерге вакыт. Иң көчлесе Рәнис Галимуллин, Фаяз Зарипов, Азат Габдрашитов. Менә мин бу ярышны 3нче мәртәбә атам. Бик җиңел генә бирелми, үзем генә беләм ничек шушы җиңүгә ирешергә икәнен. Ярышка әзерләндек. Беркайчан дагы Муса Җәлил турнирын җиңел генә атып булмыйдыр. Шуңа күрә бу минем 4нче җиңүем генә, шуңа күрә мин бик шат. Алга таба ала берсә дальше барабыз. Кисай командасына. Шушы көрәш нәтиҗәләре буенча без Татарстан җыелма командасын әзерләдек. Алар безнең апрель аенда Россия чемпионатында анда җиңүгә насыйп булса, Алла бирсә, дөнья чемпионатында катнашачаклар. Командалар арасында бик матур көрәшләр, Ярчаллы командасы, Теләче, Әлмәт, Булоеш районы командалары. Үзенә күрә бер көрәш сабантуе дигән әле аны инде патриотик яктан герой шагыйрьбезнең язмышы белән бәйле, менә музыкаль, хореографик композиция белән бергә баруы, әле бу бәйгене тагы да матурлап көчәйтеп җибәрә. Залдагы менә халәт тә шуны раслый. Димәк, безнең күңелебездә, рухыбызда көрәш рухы, татарлык, ул безнең татар көрәше, безнең милли сифатларыбызның иң төп сифатларыбызның берсе, телебез, мәдәниятебез һәм спорт күзлегеннән караганда көрәш. Менә ул нәкъ безгә хас әйбер, шуңа күрә әлбәттә безнең федерациянең бурычы киләчәктә аны суытмыйча, сүндермичә, бары тик көчәйтә генә барып, аның дәрәҗәсен сакларга, үстерергә. Дөрес, хәзер мөмкинлекләр бик күп. Республикабызда да 100дән артык спорт төре бар. Шуңа күрә яшьләргә, яшүсмерләргә үзләренә спорт түрен сайлау өчен мөмкинлекләр бихисап. Шулай булуга карамастан, менә үзебезнең күңелебездә милләт, татар җаны бар икән, без әлбәттә татар көрәшенә өстенлек бирергә тиеш һәм аны без беренче итеп куярга тиеш. Әлеге Казанда узган Муса Җәлил турнирында Марат Гутов улы Әхмәтов әйткән сүзләргә һәркем дә колак салырга тиештер, бигрәк тә көрәш сөючеләр дип уйлыйм. Һәм бүгенге безнең тапшыруның кунагы Мин Рахман Ваккасов белән дә без инде көрәш үсеше турында сөйләшүне дәвам иттерәбез. Менә сез инде тренерлар турында әйттегез, үзегезнең көрәш юлы турында. Гомумән, кеше шәхесендә дип әйтик, һәм инде монда спортчы формалашканда да син кем белән көрәшү һәм кем кулына эләгү бик мөһим бит. Менә сез кемнәр кулында тәрбияләндегез дип әйтик һәм кемнәр сезгә нәкъ менә юнәлешне бирде? Дөрестән дә иң мөһиме шулай, нинди тренерга эләгәсең, нинди вакытка эләгәсең дигән шикелле, нинди сыйфат вакытында эләгәсең. Мин Валиуллин Факил абыйдан соң 8-9 класста укыганда, уже 10 классларда Нуртдин абый Зиятдиновта йөрдем. Аның белән классик көрәш буенча ул вакытта классик көрәш буенча без ярышларга йөрдек, зур уңышларга ирештек. Ул вакытта татар көрәше бик әһәмиятле түгел иде. Шуннан мин Совет армиясы сафларына киттем. Мин армиядан сафларына әйләнеп кайтканда уже татар көрәше югары юнәлеш алган иде. Без армиядан кайтуга шул 90-нчы елда
Чаллыга мин мысал жәлел призына бардым беренчесендә көз көне. Районның отборочный ярышын үттем дә, сайлап алу ярышларын. Анда мин беренче кругта отылдым. Кызарып кайттым, инде, конечно, командага бал китерә алмадым. Шуннан үҗәтләнеп, үземчә шөгыльләнә башладым. Үзем дә эшли башладым тренер булып. Балалар белән эшлисең, балалардан күп нәрсәне өйрәнәсең. Менә бу көрәшнең үсешендә ничек үзеңнең кайсы чорга туры килүең әйбәт дип әйтәләр бит әле. Менә мин аны әйтәрем, хәзерге вакытта мин бик рәхмәтле федерация рәисе, Татарстанның федерация рәисе Марат Мутышка, ул үзеннән зур өлеш кертә, чөнки финансирование буенча да, судьялар буенча да, бөтен нәрсә буенча да безнең татар көрәше дип әйтәм инде. Менә бу хәзерге вакытта көрәш, күп тренерлар, күп вәкилләр әйтер аны, команда вәкилләре Марат Мутыш булу хисабына Шундай югары дәрәҗәдә һәм аны күрәбез дә. Көрәшчеләр дә бу турыда фикер әйтә, чөнки инде минем генә фикер түгел. Оештыру дәрәҗәсеннән дә күренә ул. Менә без видеодан да хәтта күреп алдык. Монда инде шул ук призлар күләме дә яшерен батырын түгел көрәшчеләр өчен ансы да бик мөһим бүген. Хәтта менә төрле бәйгеләр булсын, монда инде районнарыбызда үтә торган яшүсмерләр арасында, балалар арасында гына булмасын, монда һәр җирдә тәртип һәм инде ярышларның нинди югары дәрәҗәдә узуы күренеп тора. Ләкин без менә беренчесендә сөйләшә башладык, Кукмара районы шактый яшь талантлы көрәшчеләргә бай дип. Ләкин аларның күбесе ничектер барыбер менә бу югары дәрәҗәгә барып җитми. Элегрәк барыбер безнең Кукмара районының шактый танылган көрәшчеләргә күп иде. Хәзер исемнәр ничектер кими бара кебек. Нәрсәгә бәйле бу дип саныйсыз һәм нәрсәләр эшләргә кирәк? Менә бу көрәшчеләр, яшүсмерләр арасында чемпион булган көрәшчеләр, аннары алга таба да үссен өчен сезнеңчә. Алга таба да үссен өчен безгә инде яшьләрне күбесенчә инде мәктәптән чыгып киткәч, студент булгач, эш урыны белән тәэмин итү кирәк аларга иң элек. Чөнки алар хәзерге вакытта яшәү бик кыйммәт. Чөнки машинада аласылар килә, алар көндез стройкада эшләп, көне буе раствор ташаганнан соң кич белән тренировкага килергә, аңлары калмый. Бик әзе генә, бик фанатлар гына килергә мөмкин. Шуның өчен алар или эш, или көрәшне сайлау мөмкинлеге була. Сайлау мөмкинлеге ия. Югарыдагылар әзерәк кызыксынып дигән шикелле, яшәү минимумы нормальләшсә, кеше тренировка спортзалдан чыкмыйча заниматься итәргә була. Без шуңа күрә мин көрәштем дип әйтәм. Мин бер вакытта тренер да булып эшләдем, и көрәштем дә мин. Һәм шунысы кызык, бөтен көрәшчеләр дә бит әле хөкемдарлыкка да бармый. Менә ул бик сирәк очракта гына безнең танылган көрәшчеләр хөкемдарлык юлын сайлый. Чөнки белә, хөкемдар эше ни дәрәҗәдә катлаулы булуын. Менә сез ике яклыкта да булдыгыз. Башта көрәшче ролендә, аннары хөкемдар ролендә. Гадәттә безнең көрәшчеләр яшерен батырын түгел, хөкемдарларны бик яратып бетермәскә дә мөмкин. Чөнки һәр вакыт, мәсәлән, җиңелгән көрәшче бигрәк тә ул үзен гаепләми, хөкемдарны гаепләргә мөмкин. Һәм хөкемдар инде монда ничектер барып нейтраль статус саклап калырга, үзенең дәрәҗәсен белергә, кагыйдәләр белән менә инде шул мәгънәсендә гадел хөкем итәргә тиеш. Менә сез инде нинди авырлыклар белән очраштыгыз үзегез хөкемдарлык итә башлагач монда? Хөкемдарлык итә башлагач, аның иң төп сыйфаты дип әйтим мин, анда правиланы, кагыйдәләрне бик җентекләп белергә кирәк. Һәрбер сулышын, һәрбер нәрсәне. И кешене үзенә карап, һәрберсен определять итәргә кирәк. И хладнокровность дип әйтәм инде мин. Минем әйткән бар инде кешеләргә, хөкемдарлык иткәндә анда бик акыл кирәк түгел, только анда ике төсне аера белергә кирәк. Кызыл, яшелне. Әгәр дә инде бик грамотный булып, фамилиясын, регалияларын белсәң, анда эшләргә авыр була. Неужели бу көрәшче, бу көндәше, бу атаклы көрәшчене шуңа бер балга аттым дип куркып торсаң, эшләргә авыр. Бик зур рәхмәт сезгә безнең тапшыруга килеп, фикерләрегез белән уртаклашкан өчен. Бүген безнең тапшыруда Татарстанның атказанган спорт остасы хөкемдар Минрахман Вакказов иде. Без исә сезнең белән түгел бер айга саубулашабыз, батырлар тапшыру белән булыгыз. Безнең иҗат төркеме һәм мин Алмаз Афязов сезнең белән саубулашам. Исән-имин булыгыз.